Түбән Биш мәктәбендә Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла музейы ачылды. Каләм остасының шатлыгын бу көнне район җитәкчелеге якыннары уртаклашты. Музей Татарстанда яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектта грант оту хисабына оештырыла. Ачылу чарасында халык шагыйре Равил Файзуллин да бик теләп катнаша. Батулланың Бату аганың дип әйтегендә, аның исемен тарихта яңа буыннары калдыру өчен bir başlangıç дип саныйм һәм киләчәктә бу мәктәп аның исемен йөртер дип тә уйлыйм. Чөнки Аллаһка бик лаек, андый шундый күп кырлы татар дөньясында кайсы яктан караганда да үрнәк булырлык кешеләр алар бик сирәк туалар. Түбән Биш мәктәбендә белем алган Ялкын журналы редакторы Илназ Фазуллин да Рабит Батулланы тәбрикләде. Музей булып калмасын иде. Ул менә авылны туплый торган һәм балаларны беренче чиратта балаларга билим бирә торган, аларга тәрбия бирә торган һәм аларны шушы музейның шушы башланган бу чактан Рабит абыйның иҗаты, тормышы белән таныштыру булсын иде. Түбән Биш авылы бер юлы 3 Тукай премиясе ияләрен биргән төбәк. Без моның белән горурланабыз, диде район башлыгы үз чыгышында. Бердән бик зур рәхмәт. Сезнең хезмәтегез, сезнең тормышыгыз алдында баш иябез. Киләчәктә дә менә Зәй районын шушылай зур дәрәҗәле итеп тотарга тырышырбыз дигән сүзләр әйтәсем килә. Музей авыл мәктәбенең 2нче катында урнашкан. Биредә Рабит аганың шәхси әйберләре урын алган. Бер якта язучының төрле елларда басылган әсәрләр тупланмасы, 2нче киштәдә бүләк итеп бирелгән сөлгеләр урнаштырылган. 50 елга Академия театрының сәхнәсеннән Сәгыйтдинов колхоз председателе bütün колхозчылар исеменнән бүләк итеп бик яхшы, бик әйбәт баян. Әтинең хромкасы бу үзебезнең авылның гармончысы ясаган. Әле тагын бер йөк машинасы кадәр алып кайтасы экспонатлар барды язучы. Күземә нәрсә күренсә җыя бардым, минем авылда җырдым бер нидә, монда түгел, бик тау районында. Бик иске җыртка бөтен нәрсәне ташый башладым инде теге күкшә шикелле. Зәйдән машина җибәрделәр, 2 кеше җибәрделәр, бөтен неләрне, җиһазларын төяп монда алып кайттылар да, менә хәзер беренче тапкыр менә мин беренче тапкыр булам монда. Музей ачылу чарасына кадәр кунаклар Рабит Батулла укыган Түбән Биш мәктәбе белән таныштылар. Биредә укучылар һәр яклап сәләтле. Фән олимпиадалары җиңүчеләре дә бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшыручы да шушы мәктәпне тәмамлаган. Көрәш буенча Россия чемпионы да биредә белем ала. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.